Сегодня, наверное, можно без преувеличения сказать, что на наших глазах разворачиваются беспрецедентные события. Вот в этом большом здании на 3 этажах. Соңғы елларда біз бик зор рәссамнарыбызны югалттык. Илдар Зарипов, Харис Абый Якупов, Ахсан Фақытдинов, Абрига Бізгелден. Біз Шамилны алар белән рәттән кыятырган идек. Ол бүген дөресен әйткәндә бер үзе калды. Ол бүген безнең аксакалыбыз. Ол яшьләргә үрнәк күрсәтә торган иң зур рәссамнарыбызның берсе. Каждая встреча с его работами, независимо от того, в большом это зале или в его мастерской, это всегда встреча с настоящим, которая надолго дарит впечатление, надолго заряжаешься такой творческой энергетикой. Почему я брался, допустим, за тукаевской темы, за темы, допустим, Сембеки, не как царицы, а как матери. И не как воин, она там, а как мать. То есть для меня вот это все намного дороже всего и светлее всего этого, вот, из того, что есть. А вот то, что я вот на 3-м этаже показал, то я показал, что мое счастье, детство, оно было самым счастливым. Безгә инде якын Татарстан кешеләргә инде аның Сабан туйга багышланган, авылларга багышланган. Менә Күке авылына күп бардык җирдәге инде без. Анда бик матур эшләр, исоклар язып кайтты. Менә бөтенесе күргәзмәдә монда күрсәтелеп тора. Ул реалистик кына художник буларак түгел, ул символист та. Шуңа күрә төс аның бик теге татар мыныннан татар төсеннән туган сүрәтләр кебек. Кичкенә вакыттан ук мин яратам бер бәйрәмне, Сабан туй. Шуңа җыенуларны ничектер киңрәк күрергә кирәк Сабан туй темасын. Шуны ачырга кирәк. Менә күп мәсьәләсен шу кадәр уйның тәбе ачыла. Әзәмәсәң бер нәрсә ачылмый.